Хәерле кич, исәнмесез кадерле дуслар, хөрмәтле Казанлылар һәм мәркәзебез кунаклары. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые казанцы и гости нашей столицы. Сезне Казан дәүләт Ля Примавера камера оркестра сәламли. Дорогие друзья, наконец-то после долгого перерыва вас приветствует Казанский государственный камерный оркестр Ля Примавера. Художественный руководитель и главный дирижер, лауреат государственной премии имени Габдуллы Тукая, заслуженный артист Российской Федерации, народный артист Республики Татарстан Рустем Абязов. Кадерле дуслар, биредә Камал театры янында, менә шушы искиткеч Кабан күле ярында һәр даим төрле чаралар уза. Бүген биредә икеләтә бәйрәм. Чөнки безнең яраткан Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры бүген үзенең яңа 115-нче театраль сезонын ача. Икенчедән, бүген без бирегә концертка җыелдык. Бүгенге концертыбыз заманыбызның иң сәләтле, үзенчәлекле, талантлы композиторы Ильяс Камал иҗатына багышлана. Концертыбыз башында яңгыраган әсәр композитор тарафыннан махсус Ля Примавера оркестры өчен 2016 елда иҗат ителгән. Прозвучало сочинение Ильяса Камала «Кыпчакская увертюра», написанное специально для оркестра Ля Примавера. Ильяс Камал является разносторонним музыкантом, активно работающим одновременно в нескольких направлениях. Как солист Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая он выступает в залах нашей республики и далеко за ее пределами. А как композитор работает в различных жанрах камерно-инструментальной, вокальной и симфонической музыки. Его сочинения вошли в репертуар ведущих коллективов республики. Произведения Ильяса Камала неоднократно звучали помимо нашей республики в Москве, в Санкт-Петербурге, Казахстане, Башкортостане и даже в Перу и Чили. Для вас прозвучит серенада для виолончели и струнного оркестра. Исполняет Казанский камерный оркестр Ля Примавера, художественный руководитель и дирижер Рустем Абязов. Солист, лауреат международных конкурсов, музыкант, композитор Ильяс Камал.
La Primavera Камера оркестры һәм Ильяс Камал. Кроме произведений собственного сочинения, Ильяс Камал является автором различных обработок и оркестровок. Ильяс Камал үз әсәрләреннән тыш бик күп санлы эшкәртмәләр һәм оркестровкалар авторы, бигрәк тә ул халык җырларына игътибар итә. Шундый әсәрләрнең берсе Ирбет татар халык көенә кларнет һәм оркестр өчен фантазия. La Primavera оркестрына кушылып, халыкара конкурслары лауреаты Дамир Батталов башкара. La Primavera оркестры һәм Дамир Батталов. Шаян кызым син минем, таң йылдызым син минем, йөрәгемдә кабынган шатлык җырым син минем. Таңнан торып бакчада син уйнадың көн узып. Арыгансыңдыр, кил кызым, йокла инде, йылдызым. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга Ильяс Камалның иң беренче иҗат иткән әсәрләренең берсе Бишек җырын тәкъдим итәбез.
Представляем вашему вниманию одно из первых сочинений Ильяса Камала «Колыбельная». Исполняет Казанский камерный оркестр «Ля Примавера».
2020 год богат на юбилейные даты. Это и 75-летие Казанской государственной консерватории, это и 100-летие композитора Анвара Бакирова, 110-летие композиторов Джаудата Файзи и Загида Хабибуллина, 140 лет со дня рождения поэта-прозаика Маджида Гафури и многие другие. И, конечно же, это 100-летний юбилей Татарской АССР. Юбилейің белән сине, хөрмәтле яраткан республикам. Шушы барлык бәйрәмнәр хөрмәтенә Ильяс Камалның бәйрәм рондасы яңгырый.
Ля Примавера камера оркестры. Оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Татарстанның халык Россияның атказанган артисты Рөстәм Абязов. Төшләр дөньясы. Бу сихри мөгъҗизалы дөнья кемне генә таң калдырмады икән. Кемнедер төшләр борчый, кемгәдер шатлык китерә. Кемдер төшендә үткәнен күрә, кемгәдер алар хәтта киләчәк турында да сөйли. Менә Ильяс Камалның төшләре нинди икән? Бу сорауга җавапны мөгаен аның музыкасыннан эзләргә кирәктер. Ильяс Камал, сихри сәфәр, таинственное путешествие. На сцене Казанский камерный оркестр «Ля Примавера».
камерный оркестр «Ля Примавера». Ильяс Камалның эшчәнлеге әсәрләр язу һәм башкаручы булу белән генә шикләнми. Ул Татарстан композиторлары берлеге эшчәнлегендә дә бик актив катнаша һәм безнең бабаларыбызның мирасын саклауда һәм торгызуда бик зур өлешен кертә. Күптән түгел композиторлар берлеге рәисе Рәшит Калимуллин инициативасы белән татар халкының борынгы уен коралы кыл кубыз торгызылды. Дөрес, әлеге уен коралы безнең кардәшләребез, ут күршеләребез, башкортлар һәм казакларда бик киң таралган. Әмма хәзер сезнең каршыгызда күренәчәк инструмент ул уникаль. Чөнки аның формасы борынгы болгар чырларыннан килә. Инде кыяфәтенә килгәндә дә ул татар орнаментлары белән бизәлгән. Дорогие друзья, сейчас вы увидите и услышите уникальный инструмент, который называется кыл-кубыз. Это древний татарский музыкальный инструмент, которым в Татарстане мало кто владеет. Ильяс Камал является не только талантливым композитором и музыкантом, он активно поднимает историю нашего народа и дарит нам возможность прикоснуться к прекрасному и услышать напевы редких старинных инструментов. Ильяс Камал. Танец для кылкубыза и камерного оркестра. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәзер премьера шаһитләре булачаксыз. Ильяс Камал. Кылкубыз һәм оркестр өчен бию. Ля Примавера камера оркестра кылкубызда автор үзе Ильяс Камал. Ильяс Камал. Бу 2020 ел ни кызганыч сәнгать дөньясында югалтуларга да бай булды. Безнең арабыздан
Хөрмәтле, сәләтле шәхесләребез китеп барды. Алар арасында Ильяс Камалга аеруча бик кадерле булган шәхесләр: композитор Ринат Еникеев, яраткан шагыйребез Роберт Миңнуллин, виолончель остасы профессор Альберт Асадуллин. Киләсе әсәр шушы бөек шәхесләрнең якты истәлегенә багышлана. Ильяс Камал, Элегия.
Казанский государственный камерный оркестр «Ля Примавера». Руководитель и дирижер оркестра Рустем Абязов. Яшьлек, гомерең кыска синең, шундый кыска булып тоела, кичен чәчәк аткан була, таңында инде коела. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Диле яшьлек ярты гомерен бирә аның хисе белән янарга. Әлеге шигъри юлларның кемнеке икәнен аңладыгызмы, дуслар? Таныдыгызмы, кемнең шигырьләре бу? Хади Такташ, әлбәттә, рәхмәт сезгә, апа. Әлбәттә, бу бөек шагыйребез, драматург Хади Такташның шигъри юллары иде. Узган елда Ильяс Камал иҗади тормышында көтелгән вакыйга булды. Шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшин белән берлектә иҗат ителгән «Минем Такташ» дип аталган операның премьерасы узды. Әлеге әсәрне яшь иҗатчылар зур энтузиазм һәм тырышлык белән тудырдылар дөньяга. Исеменнән үк күренгәнчә, «Минем Такташ» ул иҗатчыларның үз күзаллавы буенча туган тарих, шагыйребезгә булган хөрмәт һәм мәхәббәт. Хәзер сезнең игътибарыгызга әлеге операдан берничә өзек тәкъдим итәбез. Представляем вашему вниманию отрывки из оперы Ильяса Камала «Мой Такташ», «Минем Такташ», премьера которой состоялась в прошлом году в Казани. На сцене Казанский камерный оркестр «Ля Примавера» и камерный оркестр Татарского государственного театра драмы и комедий имени Карима Тинчурина под управлением Ильяса Камала. Дирижер, заслуженный артист Российской Федерации, маэстро Рустем Абязов. Ильяс Камал. Ария Адюка из оперы «Минем Такташ». Солист, лауреат международных конкурсов. Овыдыгыз, звучит ария «Хади». На сцене заслуженный артист Республики Татарстан, солист нашего оперного театра Артур Исламов. Хади ариясы сезнең игътибарыгызга. Sen dünyamını tarmar etken günden boş gölde tuzağışına başışımına yaş olmazım üzülüp düştü sine. Söz işeksiz Kalktı düşerdi irenine Yakın gider mi işiksen
Karşı terer keşem yok iske Ağıp teşem güzel sana boylap Hittegine hübim yok ise Yazlar gelir, birge uralmamız. Kazan salkın, emin tuğ yeri. Yaz. Uygar mısın? Татарстанның атказанған артисты, Муса Жәлел исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты Артур Исламов. Ария Адюка из оперы «Минем Токташ», солист, лауреат международных конкурсов, солист Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая Ильгиз Мухуддинов.
Халыкара конкурслар лауреаты Илгиз Мөхәтдинов. Илгиз, сезгә бер туташ чәчәк бүләк итә. Минем такташ операсыннан соңгы күренеш. Башкаралар Татарстанның атказанган артисты Артур Исламов һәм халыкара конкурслар лауреаты Эльза Исламова. Çiçekler yava dünya matur, şundi matur bulup dayala, gezenger güye yıldızları, akar bulup jirge koyular. Fish
Hem kalmadı işler yarışta. Ak çeşekler yava dünyama dur. Min tanıdım seni ferişte. Akıllaşa indi. İşitesin mi? Sınırını, eşikini. Hanıma gelindi bu poyazda. Öyle gelseydi eşikte. Ak çeşekler yava dünyama dur. Şunday matur bulup duyula. Gezenler güye yıldızları. Akar bulup jirge duyula. Tanjilleri hayın başın sıyma. Ekrengine aman ezermi. Sen ülgeçten şulamazsın dayın. Ben ülgeçten şulay üzermi. Üngelerine titrendirir oğlu. Nindi jerboyçe şolayda. Şaşkın olay şat iterimi. Azaplı hasretinde tanıp aziz olun cuyman oyda. Mine meni jirşe uturda. Üzegine belmi bedenne. Sen bu jırını yazdırır ateş. Kullanışın bektir bu tümde. Min bir kız nesidem ebelesey. Min şol tamam dile ikenmen. Kol kuşerer ijan zemermene. Yol beyaga haram ikenmen. Yürek bayrağına hürmedim. Hakikatini bilmedim. Yine sandım nefret sigen sayın. Basalar deyip durmuş basalar. Büyük çarpı beni koylasa, bit başağına parsa, kulem başağına varsa. Elza hem Artur İslamovlar. Elza hem Artur İslamovlar.
Авторны шақыралар, композитор Ильяс Камал. Менің Тақташ операсының авторы Ильяс Камал. Һичшиксез әлеге операны тулысынча карарга да насыйп итсен һәммәбезгә дә. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең концертыбыз әкренләп ахырына якынлашып килә. Без сезгә сәламәтлек, мәхәббәт телибез һәм алда яңгыраячак җырдагыча йөрәгегез бер кайчан да сөеп туймасын. В завершении нашего концерта прозвучит песня на стихи Рената Хариса «Сөеп туймаган йөрәк. Сердце, не устающее любить». Исполняет Казанский камерный оркестр «Ля Примавера» и оркестр Татарского государственного театра драмы и комедии имени Карима Тинчурина под управлением Ильяса Камала. Солист Артур Исламов. Татарстанның ат казанган артисты Артур Исламов. Хөрмәтле тамашачылар, бүген кич буе сезнең белән Ля Примавера камера оркестры, оркестрның җитәкчесе һәм баш дирижеры
Татарстанның халык әсенің атказанган артисты маэстро Рөстәм Абязов. Бүген кич буе Ильяс Камал моңнарын тыңладыгыз. Ильяс Камал, рәхим итегезгә, әлеге алкышлар сезнең хөрмәткә яңгырый. Композитор, музыкант Ильяс Камал. Hürmetli тамашачылар, сезгә алкышларыгыз, нурлы йөзләрегез өчен бик зур рәхмәт. Тагын биредә Кабан күле ярында очрашырга насыйп итсен. Спасибо вам за внимание и до новых встреч. Исән сау булыгыз. Программу вела актриса театра Тинчурина Резида Саляха.